Мискінленмек әлі, ғұрур болайық. Ғұрур болуларға не жете? Соқланабыз хәтті бүркітке де, ұшсағына көкте, биікте. Сен бит халқым бүркіт нәсіліннен. Хеш келішмей сеңа мискінлік. Дошманларың хүрмәт етсін дейсәң, ғұрурлығың етсін үстінлік. Матур халық бит біз, батыр халық. Күпме қыссалар да қалықтық. Милләт өлмей ғұрур шақтағына. Ғұрурлық ол бізнің тонықлық. Яшырып яткырмыйча йөрәкләрдә ни кадәрле гайрәт, көч барын, яшик җирдә бер дә кимсенмичә. Башны ғұрур тотып, татарым. Бүгенге кичә безнең хәтер кичәсе дип атала. Ул Фәнис Яруллинга 80 яшь тулу уңае белән уздырылды. Безнең төп максат иде Татарстанда күп кеше яхшы белгән шагыйрь турында Мәскәү өлкәсендә дә күбрәк кешегә җиткерергә. Бездәге кешеләр дөньяда менә шундый уникаль гаилә барын белсеннәр. Шул тормыш кыенлыгына карамастан иҗади тормышта зур уңышларга ирешкән кеше турында сөйләп, аның тормыш юлын күрсәтеп, үзебезнең татарларга да, мондагы татарларга рухны күтәрергә, тагын аныграк күтәрергә ярдәм итү. Менә бу безнең төп максат иде. Диктантыбыз Фәнис Яруллинның юбилей 80 яшьлек юбилей уңаеннан үткәрергә булдык. Шуннан да бу умартада безнең диктант язу елдан ел берәр төрле кичәгә, берәр төрле чарага билгеләнеп үтә, тоташып үтә. Һәм бу елда менә безнең укучыларыбыз һәм башка милләттәшләребез дә барыбыз бергә бер бинага җыелып, менә шунда Садулла фетына 50 кешегә якын кеше килде бүген. Диктант яздык. Иштәлеге Фәнис Яруллинның рухи дөньясыдыр шуннан да. Чөнки без бүрү турында яздык. Бу кичлек хайван турында сөйләштек. Аларның результатларын, нәтиҗәләрен белербез Алла бирсә. Һәм кем безнең иң әйбәт язучы диктантны ул урында алыр әле. 3 урынны билгеләргә дип торабыз. Курс по татарскому языку у марта начал посещать с февраля с этого года. До этого знал татарский язык, но только разговорный. Хотелось потянуть язык, научиться более литературным выражениям, узнать литературный язык. Бар бер күңел җылына инде, ничек кенә булмасын, халкыбыз омтыла, дөрес язарга омтыла, укырга омтыла, ни язганын аңларга тырыша. Бу безнең халык өчен, Мәскәүдәге җирле халык өчен, җирле татарлар өчен үз аңны тагын да арттыра, үз милләтен тагын да байыта дип әйтеп буладыр бу кичә турында. Сегодня писали диктант. Для меня это было впервые, потому что учился не в Татарстане, и, соответственно, много новых знаний каких-то черпаешь. Бу чараны әзерләгәндә әлбәттә күп кеше үзенең көчен куйды. Артистлар, оештыручылар, яшьләр, һәм шулай ук матди яктан да ярдәм итүчеләр булды. Аларның берсе булып тора Рөстәм Ямалиев, ул Мәскәүдә татарлар штабын атна сайын оештырып тора. Татарларның рухын менә югары дәрәҗәдә тоту өчен күп көчләр куя. Икенче ярдәмче, менә минем шулай ук яхшы яшь дус, бизнесмен Марат Зайнуллин. Ярдәм иттеләр безгә татар культура үзәгедә Мәскәүнеке. Наилә Хәсәновна Зиганшина, ул монда балалар рәсемнәре выставкасы ясады. Китаплар выставкасы. Һәм менә монда минем артта тора торган ясалган баннерда Фәнис Яруллинның шигыренә ғұрур булык дигән шигыренә башланган ул баннерда менә шушы безнең атмосфераны тулыландырды. Фәнис Яруллин беренче чиратта ул барлык укучылары эчендә нык ихтияр көчле кеше дип әйтер идем мин. Үзенең һәрбер татар укучысы белә аның язмышын, үзенең авыр язмышына карамастан, ул һәрвакыт татар халкы өчен, үзенең милләте өчен күбрәк әсәрләр язып калдыру өчен тырышты.
Иртән торуга мен инде узак еллар буе алар белән яшәдем. 95 елда килгән идем аларның гаиләсенә. Шуннан бирле гел күзәтеп килдем. Хәле авыр булса да, иртән бер чашка кофе эчә дә ул. Миннән халык яңа әсәремне көтә дип язарга утыра иде. Читләргә чәчәп атсам да, синдә бит тамырларым. Телемдә эчкән суларның тәмнәре кызыл ярым. Иделләр кичкәндә сөенеп, уйлыймын ыгым барын. Кемнәргә канат куеп син, кайларга очырмадың. Бөркетләр оясы булып, яшәгел кызыл ярым. Кызыл Яр чыннан да гаҗәеп матур урынга урнашкан. Үйемташ тау итәгенә сыенып, Ыт елгасы буенча нигезе салынган. Елганың яр буйлары кызыл балчыктан, шуңа да ул Кызыл Яр. Татарстанның халык язучысы, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, халкыбызның зур, үлемсез шәхесе Фәнис абый Яруллин 9 февральдә 1938 елда дөньяга туа. Фәнис аганың каһарманлыгы, рухи ныклыгы туган туфрагыннан киләдер. Көчле рухы, ул бат әдипләр биргән төбәк ул баулы. Аннары заманы баштан сыйпап үстермәгән бит. Тормыш арбасына иртә җигелгән сугыш чоры баласы ул. Сугыштан соңгы авыр елларда аларга җебеп торырга мөмкинлек бирмәгән. Ул инде бала чактан физик яктан нык сәламәтлеккә ия булган егет. Шулай итеп, бала үсмер еллары артта калып, һәм 1950 елда аны гаскәри хезмәткә алалар. Кызыл Яр авылында шундый гадәт яши. Армиягә китәсе егетләр кыңгыраулы парад җигәләр. Тройка түгел, нәкъ менә парад. Билгеле атлардан кайышчыклар, җиз тимәләр, тезелгән җияләр белән матурлап бизиләр. Фәнис тә армиягә талпына. Талпыну, нинди рәхәт, нинди татлы хис. Әйтерсең күңел диңгезендә давыл кузгала да, тау дулкыннар җилләргә каршы чаба башлый. Ул дулкыннар билгесез ярларга ашкына. Талпынган, ярсыган чакларында кешенең бөтен нәрсәгә көче, кыюлыгы җитә.
yıl ötede gider. Mene görürsün. Еврейдер вагонын табып, сал ditip кайтып кетермин. Amin, amin, amin. Benim ismim Oyдар. Ben Башкортостаннан. Москва шәһәрендә күптәннән яшим, эшләп йөрим. Һәм инде шушы Татарский культурный центрда ялкын ансамблендә җырлап, биеп тоже йөрим. Без инде Фәнис Яруллинның шушы истәлек кичәсе дигәнне белгәч, бик тырышып әзерләндек. Репетициялар көн аралаш булып торды. Фәнис Яруллинның шушы кичәсенә бүгенге көндә яшьләр күбрәк килергә тиештер дип уйлыйм мин. Яшьләр күбрәк булсын иде дип. Чөнки шушы Фәнис Яруллинның шигырьләрен яшьләр укыса, безнең татарда киләчәк бар дип уйлыйм мин. Ошып килә шул чак диңгездән бер акчарлык тәрәс каршына. Эй юганады, ошып диңгезгә, бу җирләрдә һава тар сиңа. Аруларын суга салырсың, давыллардан гайрәт алырсың. Канатыма минем атланып, юлларга чык әйдә шатланып. Безнең якта сулар шифалы, авыру белмәстәнең бер кайчан. Бик аз калган шушы гомеремне үзең өчен яшәй ичмасам. Акчарлакка ана эндәшә. Матурдыр да диңгез ирләре. Ерак юлга ләкин чыгарга калмады бит тәннең нигәре. Кузгаталмас мине урыннан, ялынса да килеп фәрештән. Якынайды инде әҗәлем, аяк тавышын аның ишетәм. Диңгезләргә очкач акчарлак, тәрәзәне ашып җилкерә. Карт анага улы турында ул бик авыр хәбәр китерә. Ишеткәч төн яман хәбәрне, торып баса ана шулара. Баласына килгән җил дау түшәгеннән аны күтәрә. Көчкә тын алып яткан ана янына. Үлем килә дә булай ди. Сиңа 10 елны өстим ямадан.
Ләкин шартым бар. Бүләк ит бу гомерне, үзең өчен яша һәр көнен. Авыру ана елый да. Улым, дип әйтә пышылдап. Юк, китмә син үлем. Минем сулышымны хәзер үк кисте. 10 ел гомеремне балама өстә. Фәнис абыйны мин күптәннән беләдер инде аны. Безнең икенче Корчагин. Мин инде уйларым бар, шундай кичәләр, тематический кичәләр шагыйрьләргә атап шуларны Мәскәү каласында яңартырга, эшләргә дип хәтсидән уйларым бар. Ну, менә Казанга барып, Нурсия апаларга кунакка баргач, инде бу ниятем ныклады. Нигез салдым шуңа. Обязательно әйтәм, шул кичәне, аның хәтер кичәсен Мәскәүдә дә үткәрергә кирәк. Мәскәүдә дә кешеләр аның турында белергә тиешләр дип уйладым үземчә. Һәм инде без Фәрит Шамилович ныклы карарга килдек дә әзерләргә булдык шушы кичәне. Фәнис абый турында нәрсә дип әйтеп киләсем килә. Менә дөнья бит шулай, без гел зарланабыз. Әле тегесе җитмәй, әле монысы җитмәй, әле тегеләй түгел, әле булай диге. Фәнис абыйның тормыш юлын карасаң, аның бармаклары йөрмәгән, хәтта телефон трубкасын җыя алмаган бармаклары белән 57 китап чыгаруы, шундый матур, халыкка аңлаешлы, җиңел шигырьләр язу турында бик шул истә кала инде, шаккатыра дип әйтергә була. Шул, без гел зарланабыз. Аның инде әсәрләрен укыгач та үзеңне ныклы көчле иттереп тоясың. Яшьселәр килеп китә. Шундый кешедә бит шул хәтле яшәргә тырышып, халыкка телен югалтмаска, үзебезнең әдәбиятны югалтмаска, шундый матур шигырьләр чыгарган. Без инде һаманда нәрсәдер безгә җитми, һаманда зарланабыз. Зарланмыйк әле дуслар. Менә шушы кешеләргә карап, безнең яшьләребез, киләчәк буыннарыбыз ныклы булып, үзләренең ата-аналарының гореф-гадәтләрен югалтмаенча, үзебезнең телебезне югалтмыйча, аны сакларга теләп бер-беребезнең буыннан буынга җиткерергә кирәк дип әйтәсе килә. Фәнис абыйга карап, әлбәттә, менә ниндидер көч килеп керә Фәнис абыйның шигырьләрен, бер шигырен укып чыксаң да, яңынан җанга дәрт тарта. Нәрсә дип әйтәм, өмет уяна яшәргә. Җиңеле җиле миңа кагалды. Ул җил шундый рәхәт иде. Ул җил шундый ягымлы. Шушы сүзләр белән Фәнис Яруллин киләчәктә безнең иҗатында үзенең нинди хәлгә эләккәне турында яза. Әйе,
яшь егет, матур егет, Зурия ауылы егеті. Спорт белән шөгыльләнү, Совет армиясы, турниктан егылу, һәм гомер буена кроватта ятып, яисә инвалид коляскасында утырып торуга дучар булу. Шуңа да карамастан, Фәнис Яруллин үзенең көчле рухы аркасында иҗади тормышка ишекне киң итеп ачып җибәрә һәм үз гомерендә күп төрле әсәрләр яза. Аның әсәрләре сөендерә дә, көендерә дә, елата да, уйлата да. Аларның берсе дә кешене уйлатмыйча калдырмай, битараф итми. Безнең арада бүгенге көндә Фәнис Яруллинның шушы дәрәҗәгә җитүе, аның Татарстанның халык шагыйре булуы һәм күп кенә бүләкләр алуы да Фәнис Яруллинның үзенең тырышлыгы һәм аңа ярдәм итеп тормыш терәге булган Нурсия ханым Яруллина. Ул бүген безнең арада, әйдәгез аңа тагын бер тапкыр матур итеп кул шабыйга. Фәнис Яруллин үзенә язган бик күп бүләкләр алды ул үзенең тырышлыгы белән һәм Нурсия ханым ярдәме белән. Ләкин бу дөньяда иң зур бүләк әлбәттә булды. Менә шундый кешенең аның сыйында булуы. Фәнис Яруллинның бу талантында, аның тырышлыгында туган якларында ихтирам иттеләр. Үз гомерендә үзе исән чакта туган авылы Кызылъярда музей ачылды, бик матур музей. Үзе бу дөньядан киткәч, Баулыда бик матур урамда бик зур heykal koyuldu. Bu heykel de bu unikal simyanı, bu unikal гаиләне birge күрсәткән. Onda da şagir һәм Нурсия ханым birge торалар. Bu шулай ук безнең халыкның аның тырышлыгын, bu гаиләнең уникальлеген, таныганлыгын күрсәтә. Баулы районы администрациясе башлыклары элеккедән мин белгәндән дә Нурислам Хәбибов, Альберт Хәбибуллин, һәм бүгенге көндә Рәбил Гатиятуллин, аның урынбасары Ринат Хәбидуллин. Менә аларның барысыннан да сезгә дә сәламнарны җиткерәм. Алар шундый менә бүгенге көнгә язып җибәрделәр котлау. Баулы районында нинди чаралар булганнарын әйттеләр. Чөнки Фәнис Яруллинның 80 яшь тулуына быел Казанда да зур чаралар булды. Районда да, Баулының үзендә дә, туган авылында да. Димәк, булар бөтенесе дә күренә, күрсәтә шагыйрьнең танылганы. Шуңа күрә тагын әйтәсе килә. Шагыйрь үзе язганча, сагышы да, кайгысы да, мәшәкатьләре дә, арыгышы да бер ушка сыя, йөрәкләр ушка сыймый язмышы. Шундый да менә бер кеше гомеренә күпме сөйнеш тә, көйнеш тә булган. Әйдәгез әле менә бүгенге көндә дә без бергә җыелып утыргач, шагыйрьнең иҗаты аркылы һәм аны белгәннәрнең искә төшерү аркылы аның тормыш юлын һәм иҗади юлын үз алдына китерик. Бергә булыйк, бер-беребезне белик һәм бердәм булыйк. Фәнис Яруллин белән якыннан таныш идек, мәрхүм белән. Аның берничә шигырьләренә көйләр яздым, анырга күрсәттем, ошаткан иде. Аның белән таныштык Галиәскәр Камал театрында юбилей кичәсендә Диләфрүз апа алып кайткач. Нәрсә әйтәсем килә? Безнең халык өчен, безнең сәнгать өчен бик зур кеше, зур шәхес. Күкрәкләре белән һава йыртып, очып бара күктән ике кош. Алда әле күпме язлар, көзләр, алда әле күпме салкын кыш. Канатларын җилләр кайырмасмы, яндырмасмы яшен утлары? Карап торсаң, гади генә кошлар, очышлары нинди югары. Фәнис Яруллин. Мин дә Казанда укырга баргач, Фәрис Шамилович Нурсия апаларга кунакка чакырды. Фәрис Яруллин турындагы хатирәләре бер күрешүдә генә сөйләп бетерерлек түгел шул. Шагыйрьнең язмышы, Нурсия апаның кичерешләре тулы
bir kitap yazарлык. Алар Казан шәһәренең 18-нче кичке мәктәбендә укыганда таныша. Укытучылар Фәнис абыйны хастаханәгә барып укытырган булалар. Берсендә рус теле укытучысы Фәнис абый яныннан кайтканда егылып үзе дә шул хастаханәгә эләгә. Укытучының хәлен белергә баргач күрештек Фәнис белән. Шуннан аның янына көндә килеп йөри башладым ди Мурсия апа моңсу гына. 5 ел тирәсе белешүләр никах белән тәмамлана. Алар Мурсия апа белән бер сугышта, бердән, бер жан булып гомер итәләр. Тормышта бихисап күп чикләүләр, кыенлыкларны җиңеп, кайгыларны чигендереп, бер-берсенең күзләренә генә карап, аңлашып, олы мәхәббәттә яшиләр. Фәнис абыйның иҗатында да мәхәббәт турында темалары бик олы урынны алып тора. Күзләр һаман балкыр, язлар һаман яктыр. Без кавышкан елга ошакка. Һаман да шул бит йолдызлар яңгыры. Үтмәгән мәхәббәт давылы. Һаман да исердә язларның исләре. Якында күгәрде йолдызлы кичләре. Күктә кошлар юлы, йөрәкләрдә моңы. Улларны онытып буламы? Кара офыкларда, сәнгәр болытларда, шуннан үтә юлның юллары. Һаман да шул бит йолдызлар яңгыры. Үтмәгән мәхәббәт давылы. Һаман да исердә язларның исләре. Якында күгәрде йолдызлы кичләре. Ялгышабыз. Хисләргә булсын без җырлыйбыз дигән кебек. Менә Фәнис Яруллин гадай инде аның авыр хәленә карамастан аңа көчле хисләргә ярдәм иткән дип уйлыйм. Һәм хәзер сез Фәнис Яруллинның хисләрдән шигырь туа, шигырьдән җыр туа. Һәм хәзер Фәнис Яруллинның бер шигырен тыңлап үтәрсез. Ике шигырен дигәндә. Җыр башы. Яшел пара белән шигырь язды шагыйрь. Һәр сүзендә аның наз иде. Язылып укыды бу шигырьне һәркем, шагыйрьнең исеме яз иде. Нота язды яшел бу шигырьгә, һәм яфраклар аны җырлады. Дәрт җилләр дирижерлык итте, башын иеп дөнья тыңлады. Күңелләрдә ярсу елга булып, әллә нинди якты нур акты. Кышлар кавымнан моңнар табды, ак болытлар булып җыр акты. Шушы җырда, гади генә җырда, күпме көч һәм күпме ашкыну. Кырда иген булып шаулаячак, җәйге симфония башлы. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Кадерле дуслар, менә соңгы елларда татар халкы арасында, татар кешеләре арасында телне саклау, татар телен югалмау өчен көрәш бара. Тырышабыз үзебез белгәнчә җитәкчеләр дә, җитәкче булмаган кешеләр дә, гади халыкта шул турыда уйлый борчыла, ләкин телне ничек саклап калырга мөмкин? Киләчәктә бит менә без бу дөньядан китәчәкбез һәм телне саклау өчен балаларына телне аңлатып калдырырга кирәк. Нәниләргә,
Her İsa'nın biz balaları olmasa da o dengelerden yaratkan hem şu til sağlığı ülkesinde özünün gülüşün 1996 yılda balalar için yaz gölleri diyen kitap çıkarında bir gülüş gitti. Bir 1996 yılda Tataristan Kitap Neşriyatı Kozan'da Yaz Gülleri isimli şiirler, ekiyetler, bayımlar balalar için kitap dünya gösterdi. Bu kitabı çıkarıda maddi yerden çökkenler için o vakitte takiyetini general direktörü olan Rinat Ömer İslamoğlu Aliyev Kabir Rahmetli buldu. Hem özünün yaktaşı Bağlar ayını deyin yolu Gülmek Hocalığı reisi hem Aydar Enverbak buldu Gafurov Kabir Rahmetli'ne etken idi. Şu kitaptan bir şiir okusadım hem sizge bir kişikine genelden çakıram. Min andi malay tügül. Yalkav malay diler mini. Bir minaralar birini. Yalkav tügül min. Bara tek okusun gına kilmi. Tertipsiz dedi beyteler. İş bu şarşı var mine. Tertiplemin. Minin bara tek türlü kollar gına. Hıyallar ebilmesin deyip tirgiler koyacağında. Ey sen eytim. Bu sizlerge açık ile tağında. Ukımı alem olurga kim hıyallana? Minul! Duydum de bu gülmekten tuzlu hiçte. Ana algan ide yaşın tuganda bişke hazır mina aldı indi. Ekmek düşürmedi. Gülmek alan diyen sözler. Ali işitemedi. Hazır bilsem yazar idim. Gazetega dilekni fabrik aba bikmik itep. Tikmasen zip gülmekne. Feniz Yarı'nın Tatar şairlerinin arasında en zor kişi, en zor şair. O jırlar avtörü, o герой, o patriot bizning ilning, o bir matros. Ayaklar yukarıda, yine matros bulup, şöyle bolsa da, kravatta yatkan bolsa da, şunda o klasik boldu, Tatar klasik bulup, şunda onun eserleri ciddi, namuslu, batırlık, hem küterege bütün ağırlıklarını, yani biz esen kişiler bizge жеңіл тұрға, ol zayıf болса да şunday batırlık bizge көрсетті. Şoňa görä aның jırlary da, aның bütün eserlerinde batırlık, imanlık, anardan dostluk hem batırlık bizning milletni saqlap turýanda, tilimizni saqlap turganda, sangatimizni saqlap turganda, şol mena bir örnek bizge, tirik kişilerge şunday gражданлык bulurga. Yıldızlarının yakını yüzlerge gücer gerek. Ellerinde hazırlar
Günlerden bir günü Tufan Mingulin bu koymak kebek kitapların bilen aşka ülesin bitip etkeç eyde piyesalar yazarga tutun diyen sözleri onun dilegine yolkun üstep jibere. Şulay edip Әнәкиле автомобиль дип аталган әсәр дөньяга туа. Бу әсәр хәзерге заман эчендә бик актуаль. Кешенең комсызлыгы, көнләшүе, бер-берсеннән уздырып машина алуларын шагылдыра. Хәзер инде сезгә дә бүген шундый шара килде. Сез дә шушы Әнәкиле автомобиль дигән пьесадан үзеп карап үтерсез. Алла, кем белән сөйләшим? Adını Reysel de sileşer. Reysel, bunda görünmüyor tükürürsen. Görünmüyor. Bu her vakit neyim de bu benim gereğime gel. Allah, Allah. Ey Dimircan, ey Matunum. Gideklerden mahluk kurasız idi. Gideklerden mahluk kurasız idi. Siz gekirgen sayın. Sıtlanıp çıran mahluk kurasız olmağa şükür. Dimircan, zuruş teslim eder, zuruş teslim. Dimircan, ıskılıkla maçtır bir şey. Dimircan, benim kuhnumu, kimya bilitelerle yapıştırıp bir Slova, yok, uldura almayayım. İşim mühimden, uldura almayayım. Ama alayım, ızdırıp ekmeğini işim mühimdendir. Izdırıp ekmeğini alayım. Uldurursun alırsan. Uldura almayayım, yok Slova. Hadi bir tane bir meşakat rabit. Maşına alır da ben de gözüm. Maşına alır da ben de bir tereyse bakmam var. Hava, harap, reysege ekkeş, atılma ekkeş. Olurga girek mamay, olurga girek. Alırga kirek bir tane akşa da yok. Akşa da yok. Akşası da var. Akşam. Buradan bakmasın. Hele pravalısı da var. Akşası da yok. Buradası da yok. Niye sizge başına? Фәнис Яруллин бик зур кеше. Безнең өчен, татарлар өчен һәм урыслар өчен аның китаплары урысчага да тәрҗемә ителгән. Ләкин аның китапларын бик тау булмый. Казанда да юк, Мәскәүдә дә юк. Мине шул куандыра. Ни өчен дигәндә, ул китап шүрлекләрендә узак ята алмый. Потому что аны бик яратып укыйлар. Казанда да, Татарстанда да, һәм Мәскәүдә дә. Әнә килә автомобильне куйгач, халык арттан сәхнәгә менеп сорады. Каян табырга була Фәнис Яруллин китапларын? Мәйтәм, бер каян да табып булмый. Чөнки ул юк. Менә безнең китапханага килегез, библиотекага. Безнең китапханада бар аның. Чиратлап укырсыз. Шуңа күрә аның повестлары, романнары, шигырьләре, поэмалары, пьесалары, драма әсәрләре бик безнең халыкны сөендерә. Һәм балалар өчен әкиятләр дә яза. Менә аның әкиятен куйдык инде. Калын яфрак, карасында яфрак. Аның бик матур әсәрләре бар балалар өчен дә, олылар өчен дә. Без аны укып туя алмыйбыз Фәнис Яруллиннан. Инде Фәнис абый Яруллинның шигырьләрен белеп бетергесез, һәм шулай да мин аның шигырьләреннән белгәнемне иң яратып укый торган шигыремне сезгә укып бирәсем килә. Һәр иртәне сөенеп каршы ала. Һәр яңа көн, яңа бер өмет. Күзләремне ачып җибәрүгә күн яктысы тула бер көлеп. Күкрәгемне тутырып бер суласам, киңәйгәндәй була сулышым. Бәлки бу көн бәхет пәрдәләрен ачып куяр димен тормышның. Шулай булсын, юлчы юлдан уңсын, эштәгеләр эштән уңсыннар. Һәр кешегә бәхет капкаларын фәрештәләр ачып куйсыннар. Уйларының өчен җыючылар эзләгәнен табып сөенсен, мәхәббәтне юк дип йөрүчеләр олы мәхәббәткә тиенсен.
neçe tapkır sahneler şiirler okuyayım. Her bir günün yamalığı bula, okşaş bulmay günlerge. Güçsüzlerge güç üspesin bu gün, ömür basqıçlarından önerge. Ey güller, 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 ramaşkalar, sirinler, siz yazların jırıdır, siz jırın küz nurudur. Esmimeli akların, üstüne fizatlarım, ak şeşeklerge düşkenim bəxtli şaklarım. Esmimeli akların, üstüne fizatlarım, ak şeşeklerge düşkenim bəxtli şaklarım. Ey güller, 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 rizideler, sümbüller, sıcırın mehabeti, sıcırın mehabeti. Üzmimeli ağların, yensinler canlarım, şinmesinler bir kayşan ağlar yaşlı kanlarım. Üzmimeli ağların, yensinler canlarım, şinmesinler bir kayşan ağlar yaşlı kanlarım. Ey güller, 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 ramaşkalar, sirinler, siz yazların jırıdır, siz jırın küz nurudur. Esmimeli akların, üstüne fizatlarım, ak şeşeklerge düşkenim bəxtli şaklarım. Esmimeli akların, üstüne fizatlarım, ak şeşeklerge düşkenim bəxtli şaklarım. Ak şeşeklerge düşkenim bəxtli şaklarım, ak şeşeklerge düşkenim bəxtli şaklarım. Bulayda bir uzak yaşandı, iskenciller sizdirmişegine, çöplü durdu baştan şeşlerinin. Ağım suda dolkun bulup aktı, ah günlerim, kara tünlerim, in bəxtli mizgillerine lekin, kara tünlerge de bilmedim. Hazinene tabugana tügül, saklarga da kire her vakit, minalarını siyu kadrin bilgen, yüreklerige çıktım taratıp. Olar əli üzləri də bilmey, nindi baylık barın canında. Kilir bir gün, açılıp gider sandık, ut kavunur olar kanında. Bilmez olar lakin bu baylıkны, kim kaldırgan üyüp kişige. Min bəxtli barlık baylığını, kaldırıwım bilen kişige. Yıldızlar sibermiz yollara. Фәнис Ярун сүзләре Марсель Иванов кие. Шулай ук Марсель Иванов безнең арадан китеп барды. Әйткәнемчә, үзләренә дуга булып ирешсеннәр, үзләре язып калдырган моңлы җырлары. Yazmışlar eylevde Yıldızlar siler biz yollarına Aşıklar şımarlar şımarlar Dünyada makurlar bizeriz Her şeyin kalsın nurlarına Yıldızlar siler biz yollarına Aşıklar şımarlar şımarlar Dünyada makurlar bizeriz Her şeyin kalsın nurlarına Oğlanlar bulurlar şeşekli Oğlanlar bulurlar şeşekli Ellerimiz üpülerden görüne Süyüden buluşkan yüreğine Yıldızlar siler biz yollarına
Рәхмәт. Инде ул безне карап тора торгандыр. Шатлана торгандыр рухы. Инде амин дигән чакларга туры килсен. Нурсия апага саулык, сәламәтлек телисе килә. Нурсия апаны без бик яратабыз. Ул инде бер генә сүз генә әйтеп китмичә булдыра алмыйм, хөрмәтле милләттәшләребез. Нурсия апа, шуның кадәр тәртип тота торган апа, аның өенә килеп керсәң, шундый чисталык, пөхтәлек. Мин сезне бик яратам, хөрмәт итәм. Ул яратмый үзен мактаганны, әмма бүген мактыйсы килә. Чөнки сез Фәнис абый белән бер бөтен матур гаилә. Инде Фәнис абыйның җырлары тагын да күбрәк матур җырлары туып торсын. Яңа матур җырлар көннән-көн туа. Һәм бер тагын күптәнге җырыбызны җырлыйбыз. Ул язган бәхет алмасы җырын җырлыйбыз. Безнең шушы күзәр алмабызга кызылырлар күнгән сүнгәннәр, әмәйтерләр барлык кауша икән, кавышуны чынлап көткәннәр, кавышуны чынлап көткәннәр. Мин бүген уйлаганым, яшьләр күбрәк булыр дип. Яшьләр күбрәк. Әлбәттә, безнең тарихыбызны, безнең телебезне, безнең культурабызны, барыбызны да яшьләргә җиткерсәк, безнең буын кешеләре, алар да шулай кабатлар иде. Безнең балаларыбызның балаларына җиткерерләр иде. Яшьләргә әлбәттә кирәк. Фәнис Яруллин минем бабай, мин аны бик яратам. Килгән чакта башка авырлык, җитми калса кеше сабырлык, сиздермичә ярдәм иткәнсез, сезнең күркәм кеше икәнсез. Барсына да җавап биргәнсез, сезнең гүзәл кеше икәнсез.
Ул шундый кеше иде. Сәламәтлексез дә кайылгач, үзенә установка бирде, и менә шулай итеп яши башлады, шигырьләр яза башлады, университетны бетерде. Үрнәк инде. Менә шуңа күрә әйтәләр бит, татарский Островский дип. Как закалялась сталь, Фәнис Яруллин диде ул. Ул минем әни белән бер класста укыганнар алар. И Казанга күчкәч, әни дә Казанга күчкәч, Фәнис абый да Казанда күчкәч, менә без бергәләшеп йөрдек инде. Мин теге кичкенә вакыттан аларның гаиләсендә Фәнис абый белән җитәкләшеп утырып, аның кровать буенда бишек җирендә язды. Менә ничектер менә шулай. Kuruşun günler jide, canlaşın yavsuz jide. Min düşündüm, şiddet yeri, bir nersege girkem düşündüm. Tuğan jiri bilen merhabeti, tik bir güne bula kişinin. Sen sıklanan dağlar, sen atıngan dallar, sen yürügen yollar, sen kıyıngan sular, darısı benim için kadirli. Dağlar şahit idi, güller şahit idi. Bizning mehabetke kadirlim. Antlar içtik, vəqdə bir gittik, iki mehabetini bir ettik. Bizning татар халкы өчен Фәнис Яруллин инде Николай Островский кебек көчле горурлы, шундый көчле рухлы кеше дип саныйбыз аны. Мәктәптә Николай Островский өйрәнгән, безгә дә хәзер Фәнис Яруллин шулай ук өйрәнергә кирәк, аның шигырьләре белән шулай тәрбияләнергә кирәк. Bugün biz uçraştık Fənis Yarulin ailesi bilen, Nursiye Hanım bilen. Bu şundan da onlar bu şekilde işte Nursiye Hanım bunların bu yaşları bana bit. İsende bu türlü şavula. Bu arada jiyinip, irten toң tişigi bilen çıkıp, jiyinip, oturup samolyot bilen bunda kelip kirdiler. Mene bilez bin yekil, sefer bir oturup gitken kişiler. Bu indi bütün işte uyuşturgan kişimizden Güldara, namda ең яш, ең энергичті Гүлнара ұйыштырған һәм алар бүгін кеш белән самолетпен киләчәк уже иртәгәге көнне шулай Казанда каршы алачаклар. Һәм алар менә һәрберсе иртәгә кайтып йоклап туйгач уянып уйлаячаклар. Ә без булдык микән Мәскәүдә дип. Әллә бу эш булды микән дип. Чөнки бу шул кадәр тиз, шул кадәр насыйчын рус әйткәндә, ул чынлап та шундый уйлар килә. Шуңа күрә менә булар бөтенесе чынлап та булды дигәч, монда безнең фотосуретка төшерделәр, так видеокамерага төшерделәр. Һәм biz бүгенге безнең очрашу буенча ясаячакбыз фильм. Безнең фильм булачак. Ул безнең сайтта да булачак. Сайт mosabolta.ru. Менә билегез, бу чынлап та хәтергә кирип кала. Һәм булачак документлар. Барыгызга да исәнлек, саулык. Барыгыз да бергә булыйк, бердәм булыйк. Бу әзерләнүдә безгә күп кешеләр ярдәм итте. Артистлар, Татарстаннан Нурсия апа үзе килде. Фәнис Яруллинның тормыш иптәше. Гүлнара Тимерҗанова, Нурсия апаның туганы Сәвия, алар бөтенесе иртән самолет белән килеп, менә бүгенге безнең чарада катнаштылар. Бу чараны катнашуда бик зур роль куйды режиссеры Фәлия Шарифгалиева. Һәм тамашачылар күргәнчә бу чара бик әйбәт узды. Чөнки җырлаучылар да, шигырьләрне сөйләүчеләр дә бөтенесе дә бик батыр чыгыш ясадылар. Һәм бар кешегә дә зур тәэсир итеп калдырдылар. Менә чара узгач инде минем ялга кешеләр килделәр, һәрбер әйттеләр, зур рәхмәт менә шундый чара уздырган өчен. Моннан без чынлап та рух күтәрелеп китә. Менә шундый кеше турында тагын да күбрәк белдереп дип киттеләр. Шуңа күрә бу чара турында истәлек, аның турында язган менә бу видеозаписьтә киләчәктә дә безнең татарларга үзенең татарлыгын онытмаска ярдәм итсен. Һәм үзебезнең шундый шәхси кешеләр турында күбрәк белергә ярдәм итсен дип шушы менә видеоны да без ясайбыз һәм кешеләргә җиткерәбез. Uşa, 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 uşa.
ışa, ışa kaskanatları. Işa, ışa, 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 ışa kaskanatları.